Аталган концерт программаһы менән бер төркем яшь артистлар республика буйлап гастрольгә юлланырга тора. Бүген безнең студияла Сараның оештыручылары Зәлия Абдрахимова һәм Зәлия Моталапова. Хәерле иртә, кызлар. Хәерле иртә. Кәйфтәрегез нисек? Яхшы. Кәйфтәр Аллага шөкер, бик яхшы. Үзегез яшь кенәһегез концерт оештырып йөрәһегезме? Әйе, әлбәттә. Сезгә нимә бирә ул концерт оештыру? Үзегезгә. Бұл концертты оештыру безгә шул тиклем, без бит инде студентлар һәм вакытыбызды бушка гына үткәрмәскә, бушка гына үткәрмәскә, башкорт яшьләре бердәм һәм һәрвакыт шундай дәртле булганнар өчен әллә сәмгә инде. Аңлашылды, кызлар. 8 август башлана. Сезнең гастрольләрегез кайдан башлайсыз? Тап 8 августта һайларга булдык, чөнки бар катнашучылар студентлар бит инде әдрәк укудан һоң ял итеп алырга уйланык инде, ял итеп, яңа көчләр туплап, дарман туплап алар һәйнемне сыгып китәбез инде. Башта шул районнарга күз алганда 7 район каралган. Көньяктан башлайбыз инде, Стәрлебаш районыннан һәм атка төшеп китәбез. Ундагы райондар Әбиялил, Баймак, Хайбулла, Елайыр һәм шулай кушылып китәбез. Шулай ук безнең концертыбыз Алаберһә Сибай калаһында да булачак. Сибай калаһында һәр вакытта дәртле яшьләр каршы алыргалар, әзер торалар инде концертка. Аңлашылды. Башкорт рухи йөрәктәрдә дип атала концертыгыз ни өчен? Чөнки ысынлап та без үзебез оешмалар торабыз, баш лидер дигән. Һәм унда шундай яшьләр йөри, һәрбер активистта ысынлап та һәрберенең йөрәгендә башкорт рухы алыр инде дип уйлыйм мин. Һәм шундай теманы күмәкләп һайланык һәм ул безнең төп максатыбыз булып тора. Шул тема аша, шул максат аша, шул теманы акларга тырышабыз һәм концертта безнең бөтә йырдарыбыз, шундай халык йырдары, бәюләр дә халык